Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлісе Сыңғатуллина. Су бабасы, су иясы, су анасы турында риваятләрнең барлыкка килүендә халыкның табигать ананы илаһи зат итеп күрүдән, аның сихри көчләреннән курку, яисә хөрмәтләүдән туган ышанулардан гыйбарәт. Тик алар дөнья күләм диннәрдәге инанулардан ерак тора. Бүгенге тапшыруыбыз су анасы, су бабасы һәм су иясе хакында. Су анасы мифик зат. Оны балаларның канын эчәргә ярата диләр. Гомумән ул куркыныч затлардан санала. Шуның өчен дә төнлә белән суга барсаң, тамак кыра-кыра барырга кирәк икән. Кайбер якларда су әбие яки су пәрие дип йөртәләр. Шулай ук су бабае атамасы да очрый. Кеше суга батса аны су әбие тарткан диләр. Себер татарлары су анасы елга төбендә яши. Кай чакта кояш байыгач ярга чыгып чәчен тарап утыра дип уйлаганнар. Ул алтын су төстәге озын тылымлы оппак тәнле имеш. Су анасы образы күп кенә халыкларның фольклорында да яши. Шул исәптән татар халык иҗатында да таралыш тапкан. Тукай тудырган әсәрдә су анасы образы классик дәрәҗәгә күтәрелә. Су анасы һәм аның гадәтләре турында Габдулла Тукайның әкияте буенча балетта куелган. 20нче гасыр башында әлеге образны гәүдәләндерелгән шигъри әсәрләр дә барлыкка килә. Мәсәлән, Әлисла газетасының 1908 елгы 3 апрель санында Исәнбаеваның су анасы шигъре урнаштырылган. Су кызы, су сылу әдәби персонажлар. Халыкта су анасы Сылубикә, су атасы Сөләйман дип такмаклап әйтәләр. Зиннур Мансуровның Ятим су анасы шигырендә мондый юллар бар. Күпме күлләр кибеп кырып болытларга сый булган. Сусыз калган су анасы кая барып сыйынган. Мәгънәдәш сүз Мари һәм Мордва телләрендә дә бар. Мари халкы үзенең су анасына җырлар, уеннар аша мөрәҗәгать итә. Мордва филологы Александр Шаронов үзенең мастеровы дип аталган хезмәтендә Видяваны телгә ала. Рус телендә су анасы русалка водяная. Рус язучылары аңа күбрәк әкият, легенда һәм шигырь формасында мөрәҗәгать итә. Моңа мисал итеп Алексей Толстойның русалка әкиятен, Михаил Лермонтовның русалка шигырен һәм Владимир Дальның башкирская русалка легендасын китерергә мөмкин. Рус халкы ышануларында русалка озын чәчле, балык койрыклы хатын-кыз. Алар кешеләргә күп зыян китерәләр. Куркыталар, куып йөриләр, батыралар, кытыклап бетерәләр, балаларны урлыйлар, хуҗалыкка зыян салалар. Су ияләре белән иң яхшы көрәшү чарасы булып әрем саналган. Россиядә сәфәрчеләр һәм балыкчылар су анасыннан саклану өчен үзләре белән әрем сабаклары йөрткәннәр. Немец легендаларында русалкаларны Рейн кызлары дип атаганнар. Алар елга, күлләр төбендәге сарайда яши дип ышанганнар. Су бабасы мифик зат. Ул тирә-як суларының иң зурысында гына, иң тирән җирендә генә торып, шул тирәдәге суларның барысына да баш була икән. Бүтән су ияләре аны бик ылылыйлар һәм һәр боерыгын үтәргә әзер торалар имеш. Кайбер авторлар су анасын су бабасының хатыны дип саныйлар, ә су иясен аның улы дигән фикергә ушалар. Су иясе шулай ук мифик зат. Ул кечкенә инештә, күлдә, чишмәдә тора. Су иясе су бабасына охшамаган. Ул бик тиз ачулана һәм балыкчыларның балык тотканын күрсә, балыкларны куып җибәрә. Су янындагы кешеләрне, хайваннарны тотып, су астына алып төшеп китә. Су иясе кайвакыт базарларга чыгып йөри. Анда тәмле ашамлыклар, җимешләр сатып алып ашый. Аның акчасы күп икән. Мордва халыклары мифологиясенә тукталып бетсәк, су иясе кешеләр белән элемтәгә керергә тырышмаган. Кеше килүен күрү белән ямьсез итеп шаркылдап көлеп суга ташлана. Видяваны күрү начар билге булып саналган. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау буллашам. Очрашуларга кадәр.